мы ищем, и я считаю, что находим ответ. Это делать надо шаги. А первые шаги сделаны, я думаю, что они успешные. 2019 жылда Ментимир Шаймиев башлангычы Рөстәм Миңнеханов теләктәшлеге белән Татарстанда күп телдә белем бирүче мәктәпләр төзи башладылар. Шундый 6 комплекс һәм өстәмә белем бирү өчен шәһәр читендә 2 үзәк булачак. Узган ел Адымнар мәктәпләре Казан белән Алабугада, быел Актаныш һәм Яршалыда ачылды. Алар бөтен ил өчен уникаль проект. ЮНЕСКОның чираттагы юбилей сессиясендә ул бөтен дөньяга тәкъдим ителәчәк. А там 192 страны должны принимать участие. Это международный форум по линии ООН, ЮНЕСКО. Я думаю, что мы сделаем программе посещения школы, найдем форму, если надо выступление или краткий доклад сделаем. Это мировой проект, и в мире нет в такой форме. Казан белән Алабугада инде 1 ел эшләп килгән мәктәпләр тиздән Россиянең ЮНЕСКО мәктәпләре шелтәренә керәчәк. Яңалыкны Григорий Орджоникидзе, ЮНЕСКОның Россиядәге вәкиле хәбәр итте. Адымнар ЮНЕСКО мәктәпләре шелтәре укучыларын берләштерүче үзәк булачак. Монда балалар ЮНЕСКО бөтен дөнья мирасы объектларын саклауда тәҗрибә алмаша алачак. Этот проект будет потом тиражироваться и во всем мире. Это как раз функция Ментимира Шариповича как посла доброй воли ЮНЕСКО по межкультурному диалогу. 2 еллык хезмәт, 3 шәһәр, 1 район, 4 күп телдә белем бирү комплексы бүген Казан Кремлендә төзүчеләр, укытучылар, журналистлар Адымнар проектын тормышка ашырга зур өлеш керткән һәркемгә рәхмәт сүзләрен җиткерәләр. В дальнейшем вот так же дружно. У нас и Казань также сработал, и Елабуга даже с опережением сработала, и вот набережные Челны и Актаныш прекрасно сработали. Огромное вам спасибо. Будем дальше продвигать. Айрым рәхмәтне Ментимир Шәймиев Адымнар мәктәпләре директорларына белдерде. Алар мәгариф системасына заманча карый. Шул рәвешле күп телдә белем бирүне оештыра. Ментимир Шәймиев мәсәлән балачактан өйрәнгән алман телен әле дә хәтерли. Fahren, fahr, gefahren. Это сложная форма глагола. Полилингваль булгач балага телне дә өйрәтергә тиеш, шул телдә белем дә бирергә тиешбез. Менә килеп кергән инде, менә кичкенә нәнинең күз алдына китерегез инде 1-нче класска килеп керә инде, хәреф генә таный белә ул. Ул туган теленең хәрефен генә таный белә. Менә ул балага без ничә тел өйрәтергә тиеш булабыз. Ул баланы без олы тормышка әзерләйбез бит инде. Адымнар мәктәпләре Әлмәт белән Түбән Камада барлыкка киләчәк. Казан янында өстәмә белем бирү үзәге ачылырга тора. 180 балага исәпләнгән. Хәзерге вакытта анда бөтен шартлар тудырылган. Бу безнең мәктәбезнең үз кичкенә генә бер артыгы булачак. Балаларыбызны сәләтләрен үстерү һәм дә гомумән алганда милләт мирасы белән балаларны якыннан таныштыру өчен. Һәр объектның вакытында тапшырылуында төзүчеләрнең роле зур. Бүген Грань оешмасын аерым билгеләп үттеләр. Адымнар мәктәпләрен төзегәндә алар заманча технологияләргә һәм дөнья күләм тәҗрибәгә таяна. Создать такой эффект прозрачности. Мәктәптә һава күп булырга тиеш. Шуңа үтә күренмәле диварлар кулландык. Проектны башлаганчы Европа илләрендәге тәҗрибә белән таныштык. Хәзер күп җиһазларны үзебездә Татарстанда җитештерәбез. Адымнар проектын бөтен дөньяга танытуда һичшиксез матбугат чараларының роле зур. Бүген Татмедиа Республика матбугат һәм масса күләм коммуникацияләр агентлыгы җитәкчесе Айдар Сәлимгәрәевне, Яңа гасыр телерадиокомпаниясе генераль директоры Илшат Аминовны, ТНВ режиссеры Тамара Ишмәтованы бүләкләделәр. Рәхмәт хатларын Татарстан дәүләт телерадиокомпаниясенең радио тапшырулар хезмәте җитәкчесе, Реальное время газетасы журналисты, дәүләт киңәшчесе ярдәмчесе Нурсия Шайдуллинага тапшырдылар. Чираттагы максатыбыз җәмгыятьтә укытучы һөнәренә хөрмәт уяту, ди мәгариф министры. Хорошие, добрые отношения к учителям, они тоже нуждаются в защите, Митя Мишаевич. Вы знаете, со стороны средств массовой информации, со стороны вообще общества, параллельный комплекс үзенең көчен, үзенең сәләтен, үзенең бөтен игътибарын биргән кешеләрне җыеп, уку елы башында аларга чын күңелдән рәхмәт әйтүегез өчен сезгә, үзегезгә бик зур рәхмәт. Дәреслекләр булдыру, цифрлы технологияләрдән файдалану, балаларга күп телле заманча белем бирүдән тыш тәрбия мәсьәләләренә дә зур игътибар бирү. Алга таба максатлар шундый. Как единая команда. Как говорится, в одной колонне вместе шагаем. Ритм один должен быть. И я все больше радуюсь тому, что у нас название удачное — Адымнар. Так что идущий одолеет. Айгөл Бәдретдинова, Вадим Илларионов, Яңа гасыр каналы.